Исәмәсез эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы көн яңалыклары белән мин Фәнис Камал таныштырам алдагы ярты сәгатьтә безнең программада. Ялсыз да, акчасыз да калганнар. Сразу нас заблокировала, и сообщения наши, ни звонки, ни сообщения наши не просматривает и не отвечает. Алданган туристлар белән Рания Абдрахманова аралашып кайтты. Татарстанда янәдән бензин һәм дизель ягулыгына бәя күтәрелгән. Сизелә инде ул бензинны салганда. Татарстанлылар бәя артуны ничек кичерә, белгечләр моны нәрсә белән аңлата? Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Әлмәт районында 11 000 гектар урманны парсыз ифә күбәлеге кортлары ашап бетергән. Яз көне уже безнең бөҗәкләр чыга, гусеницалар яфракларны ашыттырган. Ни өчен быел кортлар аеруча күп һәм алар белән ничек көрәшәләр, Әдилә Закирова шул хакта. Карлыганга бәяләр арта. Моңа язын булган салкыннар этәргеч ясыймы яки башка сәбәп бармы? Үземдә дә бакчам бар, мен бездә бик катышыдан алабызны кирәк булгач, бәясе кыйбат булса да аласың. Карлыган үстерү белән шөгыльләнүче белгечләр белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Без диңгезгә юллама алып, ялсыз калдык. Татарстанда 20дән артык гаилә җылы якка очар урынга полиция бусагасын таптырга мәҗбүр. Алар барысы да Адриатика дигән туристлык агентлыгыннан тур сатып алган була. Әмма билет бирмиләр, оешманың ишеге ябык, хуҗасының телефоны эшләми. 200-300 мең сум акчаны да кайтарырга җиңүче юк. Килгән зыянны алар 3 миллион сум дип бәяли. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Мы летали 2 раза. В этом году должна была быть третья поездка. Людмила гаиләсе белән быел җәй Төркиягә ялга ашырга җыенган. Адриатика агентлыгына барып килешү төзи, акчаның яртысын офиста түләдем, калганын банк картасына җибәрдем ди. Она сказала, что я вам пришлю ваучеры где-то за 5 дней. Апрельдә бронь эшләдек, июньдә эшарга тиеш идек. Хәбәр булмагач китәргә 3 көн кала, документларны сорап яздым. Туроператордан хәбәр юк диделәр. Китәр көн җитте, җыенып аэропортка бардык. Безгә сез пассажирлар исемлегендә юк диделәр. Ждали. Альбинаның әнисе белән кызы Төркиягә шул ук рейста ашырга тиеш булган. Юллама 220 мең сумга төшкән. Тик аларга аэропортка барасы да булмый. 13 июня мы запросили у нее документы. Иртәгә китәсе дигән көнне авиабилетлар, ваучерларны сорадык. Ул минем шәхси кабинетны яптылар. Шуңа документ җибәрә алмыйм диде. Туроператор кабинетын япмадык. Ул анда керә алады. Решили в декабре купить тур в Дубай. Дубайга очырга җыенган идек. 220 мең сум түләдек. Ваучерларны сорагач, вакытны суза башладым. Төрле сәбәпләр тапты. Акчаны кире кайтарырга дип гариза язгач, трубканы ташлады. Мондый зыян күрүчеләр шактый булып чыга. Алар социаль шелтәрләр аша табышып төркемнәрен ачканнар. Анда хәзер 24 гаилә бар. Барысы да үзләрен бер үк схема буенча алдандык дип саный. Бүген алар безнең белән турагентлыкның офисына барды. Вот здесь Анжела работала, 9-й офис. Здесь сюда я приезжала и составляла договор с ней. Хәзер ул ябык. Күрше офистагылар алар эшли ди, килеп йөрүләрен күргәннәр. С клиентами чаще с утра. Сейчас до сих пор, да, то есть она получается? Да. Бывает, по обеду уйдет уже, закроется. Вашу смену? Я не видел свою. Прям с утра до вечера ни разу не открывалась эта дверь? Нет, это уже где-то месяц, наверное, точно. Хәлгә ачыклык кертүне сорап без агентлыкның җитәкчесе Анжела Мусинага шалтыраттык. Неправильно набран номер. Алданган туристлар акчаның бер өлешен офиста биргән номер буенча күчерүләрен әйтә. Аны да җыеп карадык. Вам деньги эти поступали в апреле, в мае? Я вообще, конечно, знаком с этим человеком. Мин бу кеше белән таныш, тик аңа бернинди катнашым юк. Миңа сорауларыгыз бар икән, адвокат булганда гына аралашачакмын. Хәзер зыян күрүчеләр полициягә гариза яза башлаган. Матди зыянны каплатыр өчен судка мөрәҗәгать итмәкчеләр. На данный момент уже порядка 20 человек пострадавших от действий. Бу турагент тарафыннан зыян күрүчеләр әлегә 20ләп кеше исәпләнә. Юлламаларның бәяләре төрле булган. 250-300 мең сум тирәсе. Җинаять кодексына күз салсак, бу 159-нчы маддә мошенниклык дигән сүз. Моның өчен иректән мәхрүм итү каралган. Татарстанда бүген федераль дәрәҗәдәге 12 туристлык операторы хезмәт күрсәтә. Республика буенча 600-дән артык агентлык эшли. Сайлау мөмкинлеге зур. Шуңа күрә белгечләр Кара диңгезгә җыенып Идел ярында калмас өчен кайбер кагыйдәләрне искәртә. Когда вы решили купить путевку, нужно обратить внимание на... Беренчедән бер кайчан да акчаны банк картасына күчерергә ярамый. Юллама өчен юридик затның QR коды аша түләп була. Физик затның банк картасына акча күчергән очракта моны дәлилләү кыен булачак. Килешүне өйдә түгел офиста сергә.
кассатчыга алырга кирәк. Башка очракта акчаны судаша мошенниклык маддәсе буенча җинаять эше кузгатып кына кайтарып була. Әле бер айлык кенә Казанның Идел буе районы суды шушыңа охшаш очрак буенча карар чыгарды. Казанда эшләүче туроператор 50ләп кешегә чит илгә җибәрәм дип вәгъдә итеп, аларның акчаларын үзләштергән булып чыкты. Хатын-кызны гаепле дип таптылар, аны 4 елга ирегеннән мәхрүм иттеләр. Бу туристларның бер өмете бар. Алар туристлык агенты җитәкчесе үзе элемтәгә чыгар дип ышана. Юк икән, зыян күрүчеләр прокуратурага һәм судка барырга әзер. Рани Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Казанда хукук сакчылары чит илдән килүчеләрнең миграция законнарын үтәмәвен тикшерде. Башкалада төзелә торган торак комплексларының берсенә рейдка чыктылар. Чит илдән килгән 21 кешенең законнарны бозуы ачыклана. Алар илдә туру кагыйдәләрен үтәмәгән, шулай ук законсыз эшлиләр. Аларга карата административ беркетмә төзелә. 9 кешенең эше судка җибәрелә. Мәхкәмә карары булгач, Россиядән кайтарып җибәреләчәкләр. Татарстанда соңгы 2 атнада бензинга бәя арты, автомобиль хуҗалары үзгәрешне әле ай башында ук сизгән иде. Аны бүген Татарстан статта раслады. 98-нче марка 71 сумга җитеп бара, 95-нчесе 54 сумда 50 тиен булган. Икътисадчылар моны биржада бәя арту белән бәйләп аңлата. Әлбәттә, 3 көн эчендә 95-нче марканың тоннасы 3000 сумга кыйммәтләнгән. Ага таба нәрсә көтәсен Рузел Шәрипов белде. Татарстанның барлык ягулык саулы станцияләрендә диярлек хәзер машина йөртүчеләрне яңа бәяләр каршы ала. Мисал өчен, иң зур аерма 98-нче маркалы бензинга. Ул 1 сумда 6 тиенгә кыйммәтләнгән. Хәзер Казанда аның бәясе 71 сумга якынлаша. Бәяләр июль башында кисәк күтәрелә башлады ди казанлылар. Ягулыкның һәр төре буенча үзгәрешләр бар. Татарстан стат мәгълүматлары буенча дизель ягулыгы 1%, ягъни 64 тиенгә арткан, 95-нче марка бензин 52, 92-нче 42 тиенгә күтәрелә. Тиен генә булса да кисәгә суга диләр. Шушы июль айында бәяләр күтәрелде, дөрестә дә. Но сизелә инде ул бензинны салганда. Тем более пенсионерлар экономия итәбез инде, дөрестә дә. Авылларга кайтканда күбрәк салырга туры килә инде. Перспективы такие, туманные и мрачные, скорее всего. Поэтому... Бәя арту туктар дип әйтмиләр бит. Нишлисе булар? Машинада юлга азрак чыгарга туры килер инде. Соңгы елларда кышын мин гомумән автобуста гына йөрим. Вообще топливога артса, барсы да арта инде, ансы 100%. Зарабатывать нужно, за счет чего зарабатывать? Бәяне генә алып торга инде. Ягулык бәясе Татарстанда гына түгел, бөтен илдә арта. Белгечләр моны бензин җитештерүче заводларның сату бәясе һәм биржадагы бәя үзгәрүе белән аңлата. Чектагы сумманы логистика мәсьәләсе дә уйната. Большие проблемы по доставке нефтепродуктов. Хәзер ягулыкны тимер юл аша ташуда бик зур проблемалар бар. Логистикада өстенлеге булган товарлар исемлегендә бензин 3нче урында тора. Сентябрьдә 6-нчыга төшәргә мөмкин диләр. Күз алдына китерегез. Ягулыкны вагоннарга бер ай дәвамында төйләр. Аннары тагын бер ай ул тиешле җиренә бара. Бу юлга өстәмә чыгымнар һәм әзер продуктка кыйммәт бәя дигән сүз. На заемные деньги покупайте топливо, проплачивайте топливо на бирже, топливо долго грузится. Россия хөкүмәте 1 мартта бензинны читкә сатуны тыйган иде. Әмма май башында әлеге таләп үз көченнән чыкты. Хәзер бездә җитештерелгән ягулык башка илләргә күпләп сатыла. Димәк, Россия базарында ягулык күләме кими, шуңа бәясе дә күтәрелә. Моны хәл итәр өчен монополиягә каршы көрәш федераль хезмәте 1 августтан ягулыкны читкә сатуны тыю тәкъдиме белән чыкты. Шулай ук нефть компанияләреннән бензинга бәя ни өчен шулкадәр артуны аңлатырга таләп итте. Татарстанская ФАС России проводит постоянный мониторинг цен. Без Татарстанда нефть продуктларына бәянең ничек үзгәрүен даими күзәтеп торабыз. Әлегә монополиягә каршы канунны бозу очраклары теркәлмәде. Шунысы мөһим, республикадагы бәяләр Идел буе федераль округындагы күрсәткечләрдән югары түгел. Исегезгә төшерәбез, быел ягулыкка бәя берничә тапкыр күтәрелде инде. Яңа ел бәйрәмнәрендә язын кыйммәтләнүен күзәттек, әмма бәяләр артса да, алар инфляция күләменнән зуррак булмаячак дип белгечләр. Рузел Шарипов, Әнвәр Шәрифуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстанда быел парсыз ефәк күбәләге 61 мең гектар урманны ашаган. Бөҗәкләр Түбән Кама, Зәй, Әлмәттә аеруча күп табыла. Республиканың көньяк-көнчыгыш районнарында кыркычларга каршы 12 мең гектар мәйданны эшкәртергә туры килә. Препаратларны самолеттан да сиптергәннәр. Хәзер урманчылар үз биләмәләрен көн саен урап кайта һәм күбәлекләрнең ничек үрчүен бәяли. Шуңа карап, бәләнең киләсе сезонда булу-булмавын да фаразлыйлар. Әлмәт урманчылары мондый хәлне 15 ел күргән юк иде ди. Әдилә Закирова дәвам итә. Бу
кадрларда Әлмәт Ефә күбәләгенең һөҗүме ачык күренеп тора. Быел бу хәл июль башына туры килде. Белгечләр бөҗәкләр урманнарның 5тән 1 өлешен юк итте инде ди. Без хәзер Кәйләй авыл җирлегендә агачларга карасаң көз җиткән дип уйларга мөмкин. Алар шәрә яфракларын парсыз Ефә күбәләге кортлары аша бетергән. Яз көне уже безнең бөҗәкләр чыга, ниләр, гусеницалар яфракларны ашыттырган. Урманнарның төсе киткән, агачларда күпләп Ефә күбәләге йомыркалары. Димәк, кортлар үрчүнең икенче чоры башланган. Алар күбәләккә әйләнеп йөзләгән йомырка сала. Кортлар агачларның кайрысы астында кышлаячак. Киләсе язга кабат үрчиләр. Ефә күбәләге 300дән артык төрдәге агачны ашый. В основном инде ул имән, кайын, усак дисәк тә була, шундый агачларны ашый. Каты җил булганда алар ышып китәләр җил белән. Ибер 10-20 километрлар чыгарга мөмкин алар. Шуңа күрә һәрбер участокта да килеп чыгарга мөмкинләр алар. Но анда инде һәрбер кеше үзе анда агылыймы, анда үзе эшкәртә инде ул. Бөҗәкләр 2 атнада бер агачны юк итә ала. Быел Әлмәт районында гына да 11000 гектар урманга зыян салалар. Ефә күбәләге әле узган ел ук республикага күрше төбәкләрдән керде. Быел хәл кабат катлаулы кала. Урманчылар чаң суга. Ул безнең килеп чыкты күрше регионнардан, Башкортстан, Ульяновск өлкәсеннән, Бөгелмә районы, Азнакай районы, аларга миграция килде һәм аннан уже күчте безгә, Әлмәт районына. Бездә былтыр ручной способ дибез инде, аны методын нефтевания без аның 250 гектарын уздырган идек. Но барыбер менә быел 11000 гектар урман безнең шул поражено булды инде. Парсыз Ефә күбәләге Татарстанда 2021 елда кыш җылы булу сәбәпле күбәйде. Шуннан бирле тынганы юк. Урманчылар мондый хәлләр узак вакытка бер булып ала диләр. Быел күбәләк Түбән Кама, Зәй районнарына да шактый зыян сала. Белгечләр йомыркаларга агу сибеп чыккан. Августта аларның нинди хәлдә булуын караячаклар. Шуннан соң аларның киләсе елга күпме буласын фаразларга мөмкин. Әлмәт районыннан Әдилә Закирова, Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бозарда йөрүчеләр карлыганның бәясен күреп шакката, аның килограммы 700 сумга җиткән, жылы яктан китерелгән черешня төшү шия, ягъни 270 сум тора. Сатып алучылар аптырашта, бәяләрнең артуы нәрсә белән бәйле. Кайбер бакчачылар май аенда үсемлекләрне кырау сукты, җимеш аз булганга кыйммәтти. Икенче берәүләр әле сезон башламады, бәя төшәчәк дип тынычландыра. Икътисад белгечләре нинди фикердә соң? Бәяне контрольдә тотучы органнар сезонны товарга игътибар юнәлтәме? Тулырак Илдар Сафиуллин. Или балалар алалар, Аллаға шүкір. Кешегә кирәк бит, балаларга кирәк, витамин ашарга кирәк. Казанның Мәскәү базары карлыганны берничә урында гына аз күләмдә саталар. Әллә шуңа да бәясе шактый кыйммәт, килограммы 600, кайбер урында 700 сумга җитә. Узган ел ул 2 тапкырга арзанрак булган. Әлбәттә кыйммәт, чөнки күп җирдә эшләдә бит хәзер. Үземдә дә бакчам бар, мен бездә бик катышыдан алабызын кирәк булгач, бәясе кыйммәт булса да аласын бер каяга килеп булмый. Сатучы ханымнар карлыганның артык кыйммәт торуын аның бик аз булуы белән аңлата. Яз көне куаклар чәчәк аткач кырау тиде диләр. Булганнарына шүпләп алып килдек, үзебездән артыгын. Былтыр күбәй инде, быел әз. Нәрсәдән күрәсез әз булуын? Ну, аномальный погода инде, погодалардан. То салкын, то эссе. Безнең күп чыгадыр, бик күп буладыр, бик каты мотор чәчәк атты. Менә салкын алды кызым, быел карлыганнарны. Сибе дә юк, шие дә юк безнең бакчада. Үзебездә үскән сезонлы җиләк-җимешләр быел 30-40% арткан. Чагыштырып карыйбыз. Чит илдән кертелүче төшү шие, мәсәлән, Үзбәкстаннан кертелүче черешня базарда 270 сум тора. Татарстанда үсүче гадәти шие 400 сум. Карлыганны 700 сумга уксаталар. Конечно, ненормально. Кая нормально булсын инде. Чит илдә үскән әйбер чит илдә кайта, ә безнекеләр, бит үзенең тормышы белән, үзенең хезмәте белән үстерәләр. Ул итә берничә әйтеп булмый. Үз хезмәт белән эшләгән әйбер ул кыйммәт белән. Карлыган бәяләре Казанда гына түгел, бөтен республика буенча арткан. Мисал өчен, Яршчаллыда аның килограммы 300 сум тора, җир җиләге 500 сум. В этом году ягод огородников мало. Күп кенә куаклар май аендагы кыраудан зыян күрде. Шулай да бу җимешләр бик кирәк. Салкын тиюдән файдалы. Кайнатма ясарга да кирәк. Хоть свежезамороженным сахаром, хоть замороженные ягоды, хоть варенье. Хәзерге вакытта без Балык Бистәсе районында, монда 100 гектарга якын җирдә карлыган үсә. Аны монда кул белән түгел, тоннлап махсус техник ярдәмендә җыялар. Менә күргәнебезчә, комбайн инде әзер, берничә көннән эшкә тотыначаклар. Должна была созреть, но, видите, ягодки еще маленькие. Ей еще примерно неделю там, или 2 недели, она еще будет набирать.
Қорлаған бақшасы Капаролиннарныкы, олар республикада ең зор жетіштірушілердің бірсі. Біз алардан қорлығанның үз қимметін сұрадық. Почему она такая на рынке? 700 рублей за килограмм. Нишен ул шулай кыйммәт, чөнки товар әле базарда юк диергә мөмкин. Ягъни ул бик аз күләмдә генә. Әбиләр үз бакчаларында җыйганнар һәм саталар. Ә ул күп булса, андый бәя булмас иде. Ул шул кадәр кыйммәт булырга тиеш түгел. Карлыган бит чит илдә генә үсә торган экзотик җимеш түгел. Белгечләр әйтүенчә, сезонлы җиләк-җимешләр бәясе кыйммәтләнүдә 4 сәбәп бар. Ул уңышның начар булуы, чит илдән кирүче продукцияның кимүе, инфляция һәм алып сатарларның күплеге. Здесь надо смотреть внимательно. Оптовая цена. Күпләп сатып алу бәясе һәм ваклап сату монда аерма шактый зур, шуңа күрә бәяне контрольдә тотучы органнар базардагы хәлгә игътибар юнәлтергә тиеш дип саныйм. Сезон дәвамында 1 гектар карлыган җирен эшкәртү өчен якынча 200 мең сум акча тотыла ди белгечләр. Ул ашлама кертү, җирне йомшарту, чүп-чарны кул белән чистарту, эшчеләргә хезмәт хакы түләү ягулык бәясе. Сезонлы җиләк-җимешләрнең бәясен кем контрольдә тотуын ачыклау өчен без авыл хуҗалыгы, сәүдә һәм сәнәгать министрлыгына, монополиягә каршы федераль хезмәтнең Татарстандагы идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Ләкин андый җаваплылык юк. Барсында базар хәл итә. Казан һәм Балыкбистәсе районыннан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Татарстанға Россияның ватанны саклаучылар дәүләт фонды башкарма директоры килде. Юрий Хабров республикадагы филиал эшчәнлеге белән таныша һәм махсус хәрби операциядә катнашучылар. Аларның гаиләләренә ничек бушлай юридик ярдәм күрсәтүләрен карый. Фондның филиаллары илнең барлык төбәкләрендә дә эшли. 1 ел эчендә алар 1 миллион 300 меңнән артык мөрәҗәгать кабул иткән. Татарстанда мондый ярдәм юстиция кварталы белгечләре күрсәтә. Бүген монда түгәрәк өстәл оештырдылар. Это у нас вот юридическая клиника. Ватанны саклаучылар дәүләт фонды башкарма директоры танышуны юстиция кварталыннан башлады. Ул 2022 елда ачылган иде. Монда юридик ярдәм үзәге, Россия юстиция министрлыгының Татарстан буенча идарәсе, юридик клиника, бюро, шулай иҗтимагый ярдәм үзәкләре урнашкан. Буквально сегодня был процесс о вернувшихся из зоны СВО. Непосредственно его, когда штрафы были наложены, какие-то приходили штрафы, несуществующие. Вся юридическая помощь и сопровождение, оно бесплатно оказывается для граждан. Эшчәнлекнең бер юнәлеше волонтерларны укыту, алар да СВОда булучыларга ярдәм күрсәтә. Юрий Хабров алар белән аерым аралашты. Пионер вакытта Тимур дигәне бар иде. Хәрәкәт, һәр вакытта ярдәм итәдерик. И вот шуңгар подключиться итеп, Аллага шөкер, бүгенге көндә biz ярдәм итәргә тырышабыз. Бүген Россия фонды бушлай юридик хезмәт күрсәтү буенча илдә төрле оешмалар белән меңләгән килешү төзегән. Фондның Татарстандагы филиалына ярдәм сорап 3500 тапкыр мөрәҗәгать иткәннәр. Есть вопросы, связанные опять же с юридическим консультированием. Мөрәҗәгатьләр бик төрле, түләүләр, хәрби хәрәкәттә катнашучы ветеран таныклыгын алу, үлеп калган очракта гаиләсенә таныклык бирү, гаилә мәсьәләләре белән киләләр. Төрле юридик оешмалар белән хезмәттәшлек итәбез. Юридические вопросы. Договор соглашения төзелдек. Фонд белән, чөнки менә анда да киләләр военнослужащийлар безгә дә киләләр. Без чыгабыз, безнең госпиталь бар. Анда ай сайын чыгып кешеләр белән очрашып, аннары нинди сораулар булса, алар белән киңәшеп, аларның сораулары без алабыз эшкә. Безнең дәүләт юридик бюросында күбесенчә элек прокуратурада эшләгән кешеләр эшли, судта эшләгән кешеләр, аларның тәҗрибәләре хәтер зур һәм минем фикеремчә бүген мөрәҗәгать иткән кешегә алар квалифицированный бушлай юридик ярдәм күрсәтә алалар. Юрий Хабров СВОда катнашучыларга бушлай юридик ярдәм күрсәтү буенча киңәшмә уздырды, уртак эшчәнлекне камилләштерү хакында фикер алыштылар. Но есть вопросы, которые необходимо нам обсудить для того, чтобы это взаимодействие стало наиболее эффективным. Оешмалар эшен нәтиҗәләргә җитү өчен хәл итәсе сораулар бар. Бөтен филиалларда да юридик хезмәт күрсәтү өчен урыннар бирелә. Татарстандагы кебек юстиция кварталына охшаган бер урын тапсалар яхшы булыр иде. Шулай ук сыйфатлы юридик ярдәм күрсәтергә белгечләр әзерләргә мөмкин. Проводят прием нашей категории подопечных и оказывают им необходимую юридическую помощь. Хәзер оборона цифрлы үсеш министрлыгы ватанны саклаучылар фонды белән берлектә бердәм мәгълүмат порталы әзерләнә. Гөлнас Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Казанның хәрби госпиталына бүген җырчы Сосо Павлиашвили килде. Ул махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләр, табиб, шәфкать туташлары алдында үзенең иң танылган җырларын башкара. Сосо Павлиашвили чыгышы белән дәвалау учреждениесендә узачак хәйрия концертларын башлап җибәрделәр. Ул артистларның тәкъдиме Казан башкарма комитетының теләктәшлеге белән үткәрелә. Башка иҗатчылар да чыгыш ясарга тели. Госпитальнең конференцияләр залында концертны бүген 200 кеше карады. Бүген Татарстанның Фәннәр академиясендә энергетикада күчеш чоры һәм тотрыклы үсеш темасына багышланган түгәрәк өстәл узды. Әлеге сөйләшүгә Россия һәм Кытай белгечләре чакырылган иде. Фикер алышуда Татарстанның Фәннәр академиясе президенты Рифкат Минниханов һәм Кытайның Фән һәм техника ассоциациясе вице-президенты Шун Вэй катнашты. Чыгыш ясаучылар техника һәм технологияләр өлкәсендә халыкара хезмәттәшлекне арттыру өчен инженерлар әзерләү мәсьәләсенә дә тукталдылар. Россиядә бүген 50 инженер мәктәбе эшли, шуларның 5-се Татарстанда. Кытай вәкилләре исә энергетик үсешенә бәйле үз тәҗрибәләре белән дә уртаклашты. Бүген дөнья буенча сибелеп яшәүче татарларны берләштергән уртак максат бара. Туган телдә сөйләшү, милли үзаңны саклау һәм сонны киметмәү. Әлеге мәсьәләләрне бу атнада Кыргызстанда күтәрделәр. Бөтен дөнья татар конгрессы делегациясенең Бишкеккә эш сәфәре тәмамланды. Аны вице-премьер Васил Шайхразиев җитәкли. Кыргызстанның 50 мең татары ничек яши һәм алар белән нәрсә турында сөйләштеләр. Бу хакта Алия Хайретдинова. Бөтен дөнья татар конгрессы үзенең эшлекле сәфәрен дәвам итә, милләттәшләребез белән очраша. Бишкек шәһәре безне эссе һава торышы белән каршы алды. Көн саен температура 30-дан арткан. Без хәзер шәһәрнең үзәгендә, Алла тау мәйданында һәм күргәнегез чамда бөтен җирдә төзекләндерү эшләре бара. Эш шунда ки 30 август көнне Кыргызстан Республикасында зур бәйрәм булачак. Кара Кыргыз Совет Социалистик Республикасы оешканга 100 ел. Кыргызстанда 100-дән артык милләт вәкиле яши. 36 ел татар башкорт үзәге эшли. Татарстаннан килгән кунакларны монда кылач җәеп, үзебезчә татарча каршы алалар. Табында милли ризыклар оралашу туган телдә. Билгеле булганча Бишкекнең 29-нчы мәктәбенә Муса Җәлил исеме биреләчәк. Вице-премьер Васил Шайхразиев яңа бурычлар куйды. Җәлил укулары инде монда железобетонны булырга тиеш. Татар бию җыр ансамбльләре, сүзлекләр булырга тиеш. Татар классы барлыкка килергә тиеш. Аннары татар мәктәбенә әйләндерә алсак, менә бу безнең иң зур бурычларның берсе тора безнең каршыда. Хәзер Кыргызстанда 50 меңгә якын татар яши, 30 ел элек 70 мең тирәсе булган. Хәзер бит без чит җирдә торабыз бит инде. Кыргызга кияүгә чыгалар, урыска кияү, башка милләткә чыгалар. Әгәр дә аларның ирләре башка милләт икән, ул бит инде алар милләтен язалар. Шуның өчен шул гына сәбәпле. Бу татарлар өчен оештырылган мәгариф үзәге Асыл бала 2018 елдан бирле эшли. Җиһазлар, уку әсбаплары Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча алынган. Бездә рус халкы да киләләр. Метамлена сиңа нигә кирәк дим. Ул әйтә, мин кияүем татар, и кайнанам татар ди. Мин алар белән татарча сөйләшәсем килә диде. Узган ел Татарстан белән Кыргызстан арасында товар әйләнеше 200 миллион долларга җиткән. Бездән нефть, химия, машина, шина, медицина препаратлары китсә, Кыргызстан тукыма, җиләк, җимеш, чикләвек, таштан эшләнмәләр җибәрә. Татарстан выходит в лидеры по... Әле соннарга күз салдым. Россия һәм Кыргызстан арасында булган икътисади күрсәткечләр буенча Татарстан алдынгыларның берсе булып тора. Между Российской Федерацией и Кыргызской Республикой. Сергей Вакунов төбәкара эшмәкәрләр конференциясен 2016 елда Казанда үткәрергә тәкъдим итте. Рустам Нургалевич неоднократно говорил, инвестицияләр кертер өчен Кыргызстан менә дигән ил, моны эшмәкәрләр дә белә. Рөстәм Миңнеханов та күп тапкыр ассызыклап үтте. Әлбәттә, иң беренче чиратта без сәяси тотрыклылыкка игътибар итәбез. Быел Кыргызстан эшмәкәрләре Казан форумда катнашты. Февральдә Садыр Жапаров киләчәк уеннары ачылышына килде. Шунда хөкүмәт ара килешүне гамәлгә ашыру планы да имзаланды. Бишкектән Алия Хайретдинова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. ТНВда бу атна дәвамында яңа тапшыру төшерәләр. Зур студиягә көн сайын танылган җырчылар килә. Алар музыкаль Сабантуй дигән проектта катнашалар. Сабантуй дигәч көрәше дә булачак, әмма ул җырлы көрәш. Бу юлы Зөфәр Хайретдинов белән Элвин Грей ярыша. Жюри кайсын өстен куяр да тамашачы кем ягына басар. Халкыбызның мәдәни мирасын танытуга юнәлтелгән тапшыруга әзерлек барышын Лиана Бәхтиева күзәтә.
Автор башкаручы композитор Зөфәр Хайрединов музыкаль сабан туйның икенче турына әзерләнә. Монда җырчылар баян, гитара яки скрипкага кушылып җырлый. Ул осталыкның югары билгесе булып тора ди җырчы. Гримеркада аның көндәше Элвин Грей җыр сүзләрен кабатлый. Берничә минуттан музыкаль батл башланачак. Ну все, мин әзер, китте, башлыйбыз. 90-нчы елларда Зөфәр Хайрединов язган һәр җыр диярлек популярлык казана. Су буенда учак яна, паралма, миләшләрем, абага чәчәге, авыл кише, ТНВның яңа проекты онытылып барган җырларга яңа сулыш өреп, аны яшьләр арасында танытырга ярдәм итәчәк. Шоу проект кыссаларында шундай бер тур бар. Бер-береңнең җырын җырлау. Төп башкаручыдан соң башка җырчыда бу җырны тамашачылап җиткергә мөмкин. Бөтенләй башка төрле итеп, әмма чын мәгънәсендә тагы да яхшырак, тулырак итеп ачып та җиткергә мөмкин. Элвин Грей исә татар көен халыкка, илгә заманчалаштырып таныта. Шулай да элеккеге җырлар күңелгә якынрак дип саный. Гомер үтә, уфтанма, элдермешкә кайтам әле, салкын чәй. Бүген инде сәхнәдә торганда инде ул җырлай башлады. Җырларны мин карап торам да мен бу җырны беләм бит. Акасы ул автор икән. Мин ул җырны инде бәләкәй чактан тыңлап үстем. Һәм бүген инде бер сәхнәдә тору Зөфәр Хайрединов мин өчен зур бәхет. Аларга жюри һәм тамашачы бәя бирә. Икенче чыгарылышта жюри әгъзалары яңа составта булачак. Проект Марат Әхмәтов җитәкчелегендәге туган телләрне саклау комиссиясе ярдәме белән оештырыла. Монда бик шундый тирән мәгънә ята, чөнки без әлеге проект кысаларында татар сәнгатенә үзләренең искиткеч зур өлешләрен керткән шәхесләрне искә алабыз. Аларның әле без белмәгән якларын ачабыз. Шулай ук искиткеч уникаль материаллар килеп чыга. Студиягә тагын Илмира Нәгыймова, Илсия Бәдретдинова, Бәширә Насирова, Лилия Хәмитова һәм башка җырчылар киләчәк. Тамашачыга музыкаль сабан туй бизәкләре яңа сезонда ТНВда тәкъдим итәчәкләр. Лиана Бәхтиева, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Хәзер реклама булачак, аннары Айрат Шамс һава торышы белән таныштырыр. Татарстан хәбәрләренең иҗат төркеме бу атнага үз эшен тәмамлый. Сау сәламәт булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Представьте себе свободу. Настоящую, пожизненную свободу от процентов. Когда можно брать деньги бесплатно всю свою жизнь и не платить по ним проценты. Участвуйте в уникальной акции в честь 15-летия Центра Финанс и получите шанс на деньги без процентов навсегда. Узнайте, как осуществить свою мечту о свободе в ближайшем офисе Центра Финанс. Казанда якты тәэсирләр өчен Бауман урамы 31-нче йортка кил. Тылсымлы урманны күрү, үтә күренмәле дөньяга чуму, сюрреалистик супермаркет. Булар барысы да дворец впечатлениедә. Все лето в Казанском цирке. Водно-цирковое ревю на счастье. Мне тут доктор прописал побольше положительных эмоций. Не тебе, а нам. В аптеках Фармленд обменяй фишки на скидку 777 рублей и оплати до 99% стоимости заказа. Хорошая, говорю, аптека Фармленд. Исәнмесез. Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Киләсе тәүлектә Татарстанда һава торышы тотрыксыз булачак. Урыны белән яшенле яңгырлар һәм җил фаразлана. Хәзер тулырак. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Арча, Балташ, Биектауда болытлы һава, явым-төшем көтелә. Көндез температура +25-27, төнлә +15-17 градус. Буа, Апас һәм Тәтештә болытлы һәм яңгырлы көн фаразлыйлар. Көндез 25-27, төнлә 15-19 градус җылы. Чистай, Мамадыш һәм Нурлатта болытлы һава, явым-төшем. Температура көндез 28-29, төнлә 16-18 градус. Яршаллы, Түбән Кама һәм Актанышта да болытлы. Монда да явым-төшем. Көндез 27-28, төнлә 16-17 градус җылы. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулыда болытлы, урыны белән аяза. Кайбер районнарда яңгыр явачак. Көндез 26-28 градус, төнлә 16-17 градус 0-дан югары. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә яңгырлы булачак. Зөядә көндез 25, төнлә 17 градус җылы. Болытлы була, явым-төшем көтелә.
Bulgarda күндіз 27 градус, түнлі 19 градус. Бұлытлы күн фаразлана, яңғырлар явашақ. Алабуғада температура күндіз 28 градус, бұлытлы һәм яңғырлы болашақ. Түнлі 17 градус жылы. Qozanda da bulutlu bulaşaq, yağmurlar vəqdə etilə. Gündüz 26, tünlə 18 gradus жылы bulaşaq. Atmosfera basımı türkümüş bağanasının 748 mm təşkil etə. Jil sekunduna 3 metr tezlik bilən isəşək. Dımlılıq 52%. Əli qəşular, min siznin bilən sağ bulaşam. Yollarınız oңышсыз olsun.